Монда ишәк пишән урынына картон кисәкләре ашый, дөя көч хәл белән атлап йөри. Бу хайваннар Ярчалының ат спорты мәктәбендә яши. Интернетта барлыкка килгән әлеге кадрлар тон калдырды. Соңрак аны ВКонтактедагы сәхифәсендә Дәүләт Думасы депутаты Владимир Бурматов та урнаштырды. Һәм бу хәл хакында прокуратура белән Россельхознадзорга җиткерәчәген белдерде. Аның битендәге видеоны 10 меңнән артык кеше карады, комментарийлар калдырды. Овес получает сено, также минералы, соли. Дөя биредә чыннан да шундый начар шартларда яшиме? Без моны үзебез барып тикшереп карарга булдык. Менә ул, исеме Людочка. Аңа 40 яшь, монда 3нче елын яши. Артрит авыруы, буыннары белән проблемалары бар. Шуңа да йөргәндә аксый, ди ветеринар. Нестероидный препарат осадок, облегчает ему вот эту болезненную ситуацию, на суставы может хрящевую какую-нибудь, польза какая-то идет. Обязательно мацион и кеш сагат ул функционирует. Ат спорты мәктәбендәге хайваннар пошмагы 6 ел элек барлыкка килгән. Биредә төлкеләр, бүреләр, хәтта арыслан да яшәгән. Барлык 40 булган җанварларны инде зоопаркларга тапшырганнар. Биредә бары тик 40 булмаган җанварлар гына яши. Ат спорт мәктәбе хезмәткәрләре әйтүенчә, җанварларга көнгә 2 тапкыр печән һәм бер төкле культуралар ашаталар. Шулай ук волонтерлар куллану вакыты чыккан азык-төлек китерә. Аларны карыйбыз, ашатабыз, тербилибез, яшиләр. Дия нык корт дия, 40 яшьлек дия. Кеше булса 120 яшьлек кеше булыр ул. Шуңа аксап та йөри, аяклары да җөрмәеннән нык кортайып беткән дия. Калган бүтән җәнлекләр әйбәт хәлдә. Бер көндә тынгылык юк, табигать пишмагын ачканнан бирле безнең үстән шикаятләр язалар, ди баш инженер. Безнең бары бүреләр бары, арслан бары. Бүрләрне Чувашиягә җибәрдек, арсланны Пятигорскига җибәрдек, ансы бүтүнесе жалоба буенча. Исегезгә төшерәбез, 2 ел элек биредә җанварларга начар мөнәсәбәт күрсәтеләр дигән хәбәр таралган иде инде. Ул вакытта бүре башына чиләк киертелгәнен күрәләр. Чынлыкта җанвар генетик авыру белән авырган. Ул үзен тешләмәсен өчен шундый алым кулланган булалар. Указанные факты не находили своего подтверждения. Безгә җиткерелгән бүре турындагы мәгълүмат дөреслеккә туры килмәйде, әмма оешманы тикшерү нәтиҗәсендә закон бозу очраклары ачыкланды. Алар буенча тиешле карарлар кабул ителде, соңрак алар төзәтелде. Бүген без шәһәрнең башкарма комитетына да мөрәҗәгать иттек. Анда безгә әлеге яңа очрак буенча тикшерү уздырачакларын хәбәр иттеләр. Ярчалыдан Гөлнара Миңнеханова, Александр Лихачев, Яңа гасыр каналы.